Selam barşamızda da hürmetli dostlarım. Tuvalda teлеканалы эфирда Мирваза Хайруллина һәм сер итеп кенә тапшырылган чиратларны чыгарышам. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җирнең гүзәллеге хатын-кызларда. Әйе, дусларым, озакламый җир йөзенә тагы да күбрәк гүзәллек өстәп, язның көтеп алынган беренче бәйрәме 8 март халыкара хатын-кызлар көне якынлаша. Бу бәйрәм турында ишеткәч, һәммәсе бүләкләр, чәчәкләр, якты хисләр, мәхәббәт хисләре кичерәләр. Шулай, әлбәттә, күз алдына чәчәк көләмәләре тоткан, бүләкләр тоткан миратлар килеп баса. Без бүген дусларым сезнең белән Үзәк сәүдә комплексында. Һәм беләсезме, күп кенә иратлар инде матур елмаюлы йөзләре белән үзләренең якыннарына, гүзәл чибәр ханымнарга бүләкләр алып йөргән без күрдек. Арасында танылган артистларыбыз да бар. Гүзәл дусларым, сер итеп кенә сезгә күрсәтеп китик әле безнең артистларыбыз якыннарына нәрсәләр алалар икән. Еракта түгел, бу музыкларны күреп калдым мин. Бердән-бер автор башкаручы баянист егетләр, игезәкләр. Алар инде бераз спортта киткәннәр, бүләкләр алып йөреп, буйча алар чәй булганнар. Әйдәгез әле без аларга якынрак. Сәлам, Айдар, Алмаз, хәлләрегез, кайфләр ничек? Хәлләр Аллага шөкер. Сәлам. Хәлләр яхшы. Менә бит инде озакламый язның иң ямьле бәйрәме 8 март якынлаша. Күреп торам егетләр, сез инде хәзер якыннарыгызга бүләкләр ала башлагансыз. Менә монда нинди матур аюкайлар. Иптәшләрегезгәдер инде бит. Әйе. 8 март җиткәч, шундый мәшәкатьләр башлана. Безнең сөйгәннәрләргә, әниләргә, опайларга, карт тәниләргә шундый бүләкләр алабыз. Ул бик куанычлы, мәшәкатьле вакыйга. Шуңа күрә без бик шатланабыз һәм бүләкләр бирергә бик яратабыз. Ой, рәхмәт. Бик күңелле сездән мондый матур сүзләр ишетүе. Белеп торамыз. Сез әниегезне бик хөрмәтләп, бик яратып, аның һәрбер дуасын кабул итеп, аның теләкләренә бик ышанып яшисез. Инде бер сүз әйткәндә, хөрмәт хисләре белән, ихтирам хисләре белән әниегезне яратып яшисез. Һәм менә әниегезгә балалар бакчасына йөргәндә иң беренче үзегезнең кулларыгыз белән ясаган бүләкне хәтерлисезме? Ничек итеп тапшырганыгыз әниегезгә? Ул бүләк кыягаздан эшләнгән булды микән? Министр бер роза шундый открытка формасында ул стадикта ясарга өйрәткәннәр. Балалар бакчасында өйрәткәннәр хәтердә. Ниндидер кагаз битләрен алып, бүкләп ничектер аны ябыштырып, открытка формасында ул бүгенге көндә сакланган микән, юк микән? Хәтеремдә шундый теге роза чәчәге ясаган, һәм инде аның артында беренче сүзләр, әле яза белмәгән вакытлар булган микән, бәйрәм белән әни дип, 8 март белән дип язылган открытка хәтердә, әллә хәтердә. Ул бер-беребезнең ошаш булды бугай инде әйме аны. Минеке икенче төсләр белән аерылды. Ул безнең бүләкләр ошаш иде әнигә. Элек бик күңелле иде, һәр кеше андай теге открыткалар сирәк иде бит инде, бүләкләр дә сирәк, магазиннарда сирәк булгач, һәр кеше үз куллары белән эшләгән бүләкләр ул ничектер җанга кадерле, җылырак булып тоеладыр дип уйлыйм. Хәзер бит инде магазинга барасың да аласың, менә нинди матур бүләкләр хәзер бик күп. Хәзер открыткаларда, әмма хәзер инде теге кул белән эшләргә бик вакытта җитми, вакытта җитешми, ничектер эшләргә омтылган да дисәң була инде. Ну, минем уйлавымча иң зур бүләк ул игътибар, яни кешегә тормыш иптәшләргә, якыннарга инде матур сүзләр, җылы сүзләр җиткерсәк, алардан да шуннан да зур ниндидер бүләк булмас дип уйлыйм. Инде теге магазиннан барып алган бүләк ул инде шуңа ниндидер дополнение була дип уйлыйм. Чынлап та егетләр, мин дә килешәм, җылы сүзләр алар иң кадерле. Тормышта
зур бәягә ия әйбер дип әйтәсем килә. Шунлыкта җылы сүзләрне сез бәйрәмнәрдә генә әйтәсез, комплиментлар дип әйтәбез бит инде. Әллә инде көндәлек тормышта да сез иптәшләрегезгә еш әйтергә тырышасызмы? Еш әйтергә тырышабыз. Теге көндә булмаса да гастрольләрдән, концертлардан сагынып кайтсаң, ул әйтелә, үзеннән-үзе әйтелә. Бик өйдә дә торган юк бит инде безнең концертларда, гастрольләрдә йөреп барыбер сагындыра. Тормыш иптәшләр дә сагындыра, әниләр дә, әтиләр дә, барсы да туганнар сагындыра. Шуңа күрә күргән сайын әйтергә тырышабыз. Ул тырышу түгел инде, үзеннән-үзе барлыкка килә. Хәзер җайлы да әйтмәсәң дә телефоннан SMS-када матур сүзләр, хәзер йөрәкләр дә, смайликлар да җибәреп була. Хотя бы шулар белән булса да ниндидер игътибар бирмәкче булабыз иптәшләребезгә. Сез бүләкләр сайлаганда егетләр алдан ук ничектер иптәшләрегезнең нәрсә бәйрәмдә нәрсә көткәннәрен ачыкларга тырышасызмы? Әллә инде үзегезнең күңелегез нәрсә тели, шуны алып бирәсезме? Менә бүген бит сез инде матур шундый бәләки дә түгел әле бу шундый зур мәхәббәтле аюлар алгансыз иптәшләрегезгә. Без Алмаз белән бергә менә магазинга килгәч, икебез йөрүгә булдык. Вакыт булганда икебез бер магазинга кергәч, шундый бүләк ясарга булдык тормыш иптәшләренә. Әллә яшь чагында мондый бүләк биргән юк. Ул инде ничектер безнең иптәшләр ниндидер романтикага, яшьлеккә алып кайтарды дип шуңа күрә шундый бүләкләр сайладык. Студент чагында бүләкләр, мондый бүләкләр биргән юк иде, теге кечкенә генә бүләкләр бирәйдек, чәчәкләр белән сөендерәйдек. Хәзер инде теге шул балачак түгел, студент чакларын искә төшереп, әзрәк бирелми калган, студент чагында бирелми калган бүләкләрне хәзер бүләк итеп, бурычларны үтәргә тырышабыз. Ярый, рәхмәт. Күреп торабыз, бик игътибарлы, бик зур теләк белән иптәшләрегезне сез 8 март бәйрәме белән котларга зиләнәсез. Ә менә әнигезгә бүләкләр алганда ничегрәк сайлыйсыз? Аның менә хуҗалык тормышында кирәк-яракларына сайларга тырышасызмы? Әллә чәчәк гөлләмәләре бүләк итәсезме? Әлбәттә инде 8 мартка килгәндә 8 мартта без авылда концерт куя идек. Ел сайын кабатлана иде. Ул концерт безнең әнигә зур бүләк булып барды. Хәзер бүгенге көндә килгәндә хуҗалыкта нәрсә кирәк, ниндидер менә хуҗалыкта кухняда хатын-кызга менә шул кирәк-яракларны шул хатын-кызга кирәк-яракларын сайларга тырышабыз. Файдалы бүләкләр сез. Әлбәттә инде, яни яратмый без аңа бүләкләр биреп теге никкә бүләкләр биргәнне ул инде әйтә кирәк, мәшәкатьләнү әйтеге иң зур бүләк ул игътибар дип саный. Теге нигә алай алдыгыз, кирәкмәс иде дип бик озак әйтеп торса да, ләкин бик шатлана. Нинди бүләк булса да барыбер әнигә асарга тырышабыз. Ярый, рәхмәт. Бик куанып карап торам сезгә. Айдар Алмаз, чынлапта шундый ачыксыз, шундыйсыз. Иптәшләрегезгә, әниләрегезгә дә менә шулай җентекләп, матур итеп бүләкләр алып бирисез тырышып. Һәм инде менә бит әле 7 мартта безнең Яшьләр мәдәният сараенда бик уникаль шоу тамаша көтелә. Без инде әлбәттә бөтен гүзәл затларны ул тамашада көтеп калабыз. Сез егетләр ничек итеп дәшелегез безнең гүзәл ханымнарга? Хөрмәтле безнең дөньябызның бизәкләре, хатын-кызлар, сезне шын күңелдән котлыйсыбыз килә 8 март бәйрәме белән. Роза, сезне котлыйсы килә, сезгә эшегездә иҗади уңышлар телибез. Инде барлык хатын-кызларны Уфада Яшьләр сараенда 7 март көнне бергә күрешеп, сезне котларга дип ашыгабыз. Шулай бит. Үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны, йөрәк хисләребезне сезгә бүләк итәрбез. Алла бирсә, 7 март көнне Яшьләр мәдәният сараенда без сезне көтәбез. Килерсез дип ышанабыз. Хөрмәтле, яраткан безнең хатын-кызларыбыз, бәйрәм белән бергәләп бәйрәм итик, бергәләп җырлыйк, бергәләп бик 7 март көнне Яшьләр сараенда. Һәм без сезне барыгызны да бик нык шын күңелдән яратабыз.
Рәхмәт, егетләр. Мин дә үз чиратымда, шәхсән үзем исеменнән, Туган тел телеканалы исеменнән, күптән түгел генә узган туган көннәрегез белән котлап китәсем килә. Сезгә иң беренче чиратта үзегезгә, гаиләләрегезгә сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, мәхәббәт хисләре телисем килә. Һәр көнгә шулай куанып, сөенеп, киләчәккә матур өметләр белән иҗади уңышларга ирешеп, тамашачылар сөю сезне беркайчан да ташламыйча, матур итеп шулай гөрләп яшәргә насыйп булсын сезгә. Без сезне яратабыз. Киләчәктә дә безне шушындай матур якты йөзләрегез белән, иҗат җимешләрегез белән сөендереп, куандырып яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт, Роза. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә, рәхмәт. Пока-пока. Пока, Туган тел каналы. Ягымлы йөзеңне, иң татлы сүзеңне саклыймын йөрәгем түрендә. Өзелеп яратуны, янып көюемне сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен. Дусларым, сезнең барчагызны да 7 март көне Яшьләр мәдәният сараенда уздырылачак «Эх, сез матур кызлар» дип аталган уникаль шоу программабызга көтеп калабыз. Бары тик популяр ират җырчылар башкаруында гына сез яраткан иң мәхәббәтле, иң моңлы җырлар яңгыраячак. Килегез, дусларым, бик шәп һәм күңелле булачак. 8 март бәйрәме алды шундый күңелле мәшәкатьләргә бай чор. Әгәр дә сез үзегезнең якыннарыгызга нәрсә алырга белми йөрсәгез, Үзәк сәүдә комплексында «Подарок» дип исемләнгән бик яхшы кибет бар. Монда сез үзегезнең кадерле кешеләрегезгә зәвыклы һәм матур бүләкләрне сайлап ала аласыз. Мин дә үз чиратымда барлык гүзәл затларына якынлашып килгән халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Тәнегездә сезнең һәрвакыт сәламәтлек, күңелләрегездә тынычлык, киләчәккә матур өметләр, максатлар булсын. Сер итеп кенә тапшыруның чираттагы чыгарылышы шуның белән тамам. Мин әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе очрашуларга тиклем сау булашам. Сау, сәламәт булыгыз.